Страуслар үчә белми торган гигант кошлар. Соңгы елларда алар фермерларның игътибарын ныграк җәлеп итә. Чөнки страусның ите, йомыркасы һәм тиресе зур керем китерергә мөмкин. Зәлифә апа тәвә кошларын Башкортстан Республикасыннан алып кайткан. Моны улым алмаз уйлап чыгарды. Интернеттан караганда бу моны әни давай шуны асырыйк әле, шуны алыйк әле дигәч. Мин карт булсам да каршы килә алмадым инде. Нишесең инде, балага юк дип әйтеп булмый. 9 айда страуслар 2 метр ярым биеклеккә җиткән. Планетада иң ире кошлардан саналучы тәвәләр катнашасы, көрпә һәм будай белән туклана. Зәлифә апа страусларның көнгә бер мәртәбә ныклап ашавын да билгеләп үтте. Башта камби кормагына ашаттым. Бетәшәннән соң уйлап тордым да, бу камби кормагына каян җиткерәсең аларга дип, арпа пешереп ашата башладым. Аннан соң кыш көне пешереп булмый бит инде һәр вакыт. Тере килештә бирәм, арпа, нидер. Тәвә кошлары кайтканчы ишек алдында кошлар өчен торак әзерлиләр. Ихатада страуслар өчен яраклаштырып бик сарай салганнар. Страусларның аяклары бик узын. Тоеп егылсалар, аякларын да сындырырга мөмкиннәр. Йомыркаларын да сату, итләрен сату, хөкүмәттән әзрәк шунда субсидия алу да бар инде, бирсәләр. Сөйкемле тәвәләрне күрергә дип мәктәп укучылары өлкәннәр еш килә бу ихатага. Страусларның бер төркем булып йөрүенә дә игътибар иттек. Дөньяга сокланып һәм шаккатып караган зур күзләре һәр вакыт әйләнә-тирәне күзәтә шикелле. Зәлифә Гыйзетдинованың страусларны үрчетәсе килү аңлашыла. Бу кошның бер йомыркасы гына да 1500 сум тора. Страуслар 2 яшьләре тулгач кына елына 2 мәртәбә кышын һәм көзен йомырка сала башлый. Зәлифә апага бу бәхет алдагы елның көзендә елмаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.